галәмин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри вахлул уқдатан мин лисани яфкаһу каули. Мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле кукмаралылар, инде шушы Рәдиф хәзрәт бик матур гына итеп кенә кунак чакырайм Балтачка, әйдә үзенә килеп кит дип. Хәзрәт чакырып куйды. Инде шушы Кукмара килгән саен яңалык алып китәм. Башта килеп бара идем. Юлны япканнар, ага, әйтә, кертмиләр бугай дим. Икенче юлда әйләнеп киткән идем. Тегендә олы юлга кергән вакытта кул селтиләр тегендә. Бу якка та мәчет таба селкеп торалар сездә. Кукмарада гына тимер җүләп таба алдый йөрү, Менә анда юлга килгәндә анда автомойканың бу нәрсәнекедер. Кул селкеп тора, мәчеткә таба күрсәтеп тора юлны. Чыннан да, әлхәмдүлилләһ, Кукмара менә кич белән дә бик матурайган. Инде Аллаһ Субхану Тәгалә менә шушы нигъмәтләрне күреп, шул нигъмәткә шөкер кылып, бергә, бердәм Аллаһ Тәгалә сәҗдә әһелләре булып, һәркайсыбызга яшәргә насыйп кылса иде. Инде бүгенге вәгазьдә нәрсә сөйләргә дигәндә, үземне борчыган берничә мәсьәлә бар иде. Шул теманы инде мин бүген ачарга тырышам, Аллаһ бирсә, Аллаһ Субхану Тәгалә тел ачкычлары, зиһен бирсен үземә, иң элек үземә һәм һәр-һәркайсыбызга бу тема белән файдаланырга насыйп кылса иде. Чыннан да менә без бу тормышта яшибез. Тормышта яшибез, без 20 яшь, 30 яшь, 40 яшь, 50, 60, 70, 80 яшь. Һәм чыннан да һәрбер тормышның һәр чорын үткән саен без инде ниндидер баскычка атлыйбыз, баскычка югарыга менәбез һәм чыннан да теге сөенәсең, хәтта горурланасың, әлхәмдүлилләһ, менә шундый дәрәҗәгә ирештек дип. Менә Аллаһ Субхану Тәгалә менә бу дәрәҗәне, менә бу уңышны каян бирә, каян килә? Менә шуның турында нәрсә әйтелә Коръәндә дип эзләгәндә, менә бер аятькә юлыктым. Ул Әхкаф сүрәсе 15 нче аять. Әхкаф сүрәсе 15 нче аять. Бу шушы мәгънәне мин аны бәлки алдагы очрашуда әйткәнмендер, аны Сулейман галәйһиссәлам һәм дә менә шушы аятьтә китерелә менә бу дога дип әйтергә кирәк. Аллаһ Субхану Тәгалә безгә Коръәндә васыять кыла, әмер бирә. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә тормышыбызны тәртипләр өчен, тормышыбызда дөрес яшәр өчен үзенең дәресен һәм юнәлешен бирә. Һәм бигрәк тә карасак, Коръәндә Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәннең өчтән бер өлеше тора кыйссалардан. Кыйссалардан, мисаллардан. Һәм чыннан да без инде күп вакытта аны карыйбыз тарихи вакыйгалар кебек, әмма ләкин ул тарихи вакыйгалар түгел, ә анда сүтә башласаң, кат-кат том-том китаплар сүтә торган шушындый мисаллар, шундый дәресләр. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы аятьтә безгә мөрәҗәгать кылып әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Вассайнал инсана бивалидәйһи ихсана. Без васыять кылдык. Васыять кылдык дигән сүз Коръәндә килә әмер кылдык, боердык кешегә. Ягъни монда Аллаһ Субхану Тәгалә әйтмәде җенесне, әйтмәде милләтне, ә әйтте кешегә. Барлык үзен кеше дип атаучы затка мөрәҗәгать кылып әйтә, без васыять кылдык, әмер кылдык кешегә әти-әнисенә күркәм муамәләдә булырга. Инде алдагы аятьләрне белән бергә кушып карасак, Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә монда әти-әнигә ихсан кылырга дип әйтте. Шундый кызык бу төшенчә, ул Сәгъд ибн Малик радияллаһу анһу белән була вакыйга. Ан ул бик нык әнисен ярата иде. Әнисе бик нык ярата, итагатьле иде һәм дә кайчан да аңа Ул ислам кабул иткәч, әнисе аңа шарт куйды, Син исламнан чыкмыйча, мин ашамыйм, эчмим, юынмыйм, дигән шундый шарт куйды, нәзер әйтте. Һәм чыннан да, инде Сәгъд әзрәк катырак булды, Мин, син нишләсәң нишлә, мин барыбер исламнан чыкмыйм, дип кырысрак әйтте. Һәм шуннан соң Аллаһ Субхану ва Тәгалә Лукман сүрәсендә аять иңдерде, ягъни әгәр дә сезне ширк кылуга чакырса әти-әниегез, фәлә тутыйгхума, аларга итагать кылмагыз, әмма ләкин алар белән мәгъруф мөнәсәбәтне корыгыз, диде. Ягъни нәрсәне аңлата галимнәр бу аятьтән чыгара нинди аңлата мисалны? Ягъни син шушы әти-әнине хөрмәт кыласың һәм дә шул ук вакытта тыңламыйсың да. Ягъни менә монда әти-әнигә каршы ниндидер тавыш күтәрү дип әйтикме? Ниндидер әти-әни күңеленә тия торган юл белән түгел, ә йомшаклык белән. Хәтта карасак, Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә мисал китерә Коръәндә олы үрнәк Ибраһим алейһиссәламне. Ибраһим алейһиссәламгә Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, Исламга килгәч, әтисе нәрсә ди? Әтисе пот ясаучы белән шулай бит инде. Лә арҗумәннәк. Мин сине таш атып куачакмын ди. Әтисе, кырыс, мин сине таш атып куачакмын, әгәр син моннан туктамасаң дип әйткәч, нәрсә ди Ибраһим алейһиссәлам? Я әбәти. Син, дип түгел, әй, әткәем. Теге русча әйткәндә уменьшительный ласкательный. Йомшак сүзе белән әй, әткәем ди. Чыннан да менә әти-әни белән муамәләдә килгәндә әти-әни синең тыңламавыңны киләчәктә гыйлем кергәч, тәүфик килгәч, ул аны кабул итә. Әмма әти-әни беркайчан да синең аңа тавыш күтәрүеңне кичерә алмый. Менә монда Аллаһ Субхану тәгалә шундый кагыйдә бирде. Ягъни Аллаһ Тәгалә пәйгамбәр диненә әгәр әти-әни каршы килә икән, ягъни харам эшкә чакыра икән, Яки яулык бәйләмә дип әйтә икән, яки хәмер эчемлеге турында әйтә икән. Ягъни менә монда йомшаклык юлы белән итагать кылма, әмма калган бөтен якта ул синең әтиең һәм әниең. Хәтта бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыны Мәймүнә, ялгыш ихтималы бар, ягъни Абу Суфьянның кызы. Абу Суфьян килгәч Мәдинәгә, пәйгамбәр белән килешү төзегән, чөнки анда шушы Мәккә мөшрикләре килешүне бозганнан соң, шушында Абу Суфьян килешергә килә. Һәм шул вакытта ничәтим дип әйткәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңа хөрмәт күрсәт диде. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ягъни әти буларак хөрмәт күрсәт дип әйтте. Әмма ләкин ул мөшрик булса да. Менә бу аятта Аллаһ Субхану ва Тәгалә күрсәтте, әти-әнигә игелекле бул. Бу билгеле, мәгълүм. Әти-әнигә игелекле булу. Шуннан соң Аллаһ Субхану ва Тәгалә дәвам итә. Нигә? Хәмәләтһу уммуху курһан ва вадаатху курһан. Менә монда әти-әнине Аллаһ Тәгалә аерды һәм әйтте, әнисе, әниең Бик авырлык белән сине күтәрде. Бала күтәрә 9 ай дәвамында. Токсикоз була монда, мәшәкать, тормыш шул хәл мәшәкать күтәрде авырлык белән һәм бик авырлык белән, бик мәшәкать белән сине тудырды, диде. Менә монда Аллаһ Субхану ва Тәгалә әти белән әни арасында әнине аерды. Әнинең шушында ролен күрсәтте. Һәм дәвам итте, Вә хәмлүһү вә фисалүһү сәләсүнә шәһран. Шушы әниең сине менә бу күтәргән һәм имезгән чоры 30 ай, диде. Ягъни менә бу аятьтә Аллаһ Тәгалә менә нигә әти-әни әнигә изгелекле булырга кирәкне аңлата, нәрсәдән? 30 ай дәвамында сузылды, сине, менә сиңа әниеңнең тулысынча җанын, җылылыгын бирүе 30 ай дәвам итте, диде. Беләбез, аятьтә, икенче аятьтә килә, ике ел имезергә дип. Шулаймы, икенче аятьтә килә, әти, әни баланы ике ел имезә дип, һәм менә шушы аятьтән аңлашылды, галимнәр әйттеләр, ягъни баланың иң, иң әз, иң әз, иң иртә туу вакыты ул алты ай диделәр. Чөнки 30 ай дип әйтсәк, анда кала безнең 24 ай була шулай бит инде, ике ел, һәм дә алты ай кала. Менә шушыннан галимнәр иҗтиһад кылып чыгардылар, ягъни шушы баланың, әйтик, мәсәлән, әйтик, бу хатын-кыз мисал өчен, Алты айдан соң алып кайтты икән баланы, мәсәлән, да, димәк, алты айга кем белән торды, шуның баласы булу ихтималы бар, дигән мәгънәсен аңлата. Ягъни баланың шушы әни карынында тууының иң әз вакыты, дип әйтәбез инде, туу вакыты иң әз дип әйткәндә, ул да булса инде алты ай. Һәм бу көндә инде чыннан да хәзер инкубаторлар, мәсәлән, иң махсус урыннарда баланы үстереп тәрбиялиләр. Менә шушы аять, менә шушы ноктада әз генә мин тукталып китәсем килә. Нигә? Нигә Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә бу 30 ай дип әйтте? 9 ай күтәрү һәм 2 ел имезү. Нәрсә бар монда? Әлбәттә, мәгълүм, билгеле, моның мәшәкате. Моның авырлыгы, моның мәшәкате. Бу билгеле, мәгълүм. Хәзер инде без әз генә менә монда. шушы хатын-кыз, хатын-кызның табигате хакында әз генә киңәйтеп ачып китәсе килә. Чыннан да пәйгамбәр Аллаһ Субхану тәгалә Коръән Кәримдә аерым бер сүрә бар кем? Хатыннар сүрәсе бар, шулай бит? Һәм Аллаһ Субхану тәгалә анда хатыннар хакын кайгыртырга дип әйтә. Һәм хатыннар темасын күтәргәч, Аллаһ Субхану тәгалә игътибар итә нәрсәгә? Ятим балалар. Хәтта икенче, өченче, дүртенче хатынны никахлап алыгыз дип әйткәндә, шул аятта, Ниса сүрәсе алгы аятында, әйбит инде, Аллаһ Субхана ва Тәгалә нәрсә ди? Ятимнәрне кайгыртыгыз ди, әгәр дә ятимнең малына керүдән курыксагыз, ул ятим баланың әнисен үзегезгә никахлап алыгыз, диде. Хәтта икенче, өченче, дүртенче хатынның төп мәгънәсе, бу хатынны алуның Мәгънәсе, ул нәрсә? Бала. Һәм хатын-кыз, чыннан да, ул баланың анасы буларак Коръәндә яктыртыла. Инде әгәр дә без хәдисләрне карасак, Пәйгамбәр алейһиссалату вәссәлам иң беренче аның дүрт кызы булды. Баласының дүртесе кыз булды. Әби кызларның өчәү бит, әйме? Әлхәмдүлилләһ. Минеке өчәү, әлхәмдүлилләһ. Дүрт кыз булды. Хәтта дүртенче Фатыйма радиаллаһу анһа тугач, мөшрикләр, менә инде синең, синең уже малай юк, менә синең кыз дип, шулай дип хурлап әйткәч, пәйгамбәребез әйтә, ул минем райхана, ягъни хуш исле китерә торган чәчәк, мин аны исним, диде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кызны, кыз, кыз балаларын ярата иде. Һәм шундый хәдисләр килә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, әгәр кем дә кем ике кыз баланы бәләгать яшенә хәтлек тәрбияләсә, тәрбияләсә, кыямәт көнендә мин һәм ул кеше бергә булырбыз, диде. Ике кыз баланы тәр, тудырса түгел, тәрбияләсә. Аиша анабызга бер хатын керде һәм дә ике кыз белән керде. Аиша анабыз янына һәм дә пәйгамбәр Аиша анабыз аңа хөрмә бирде, ул хөрмәне бүлеп бирде. Һәм дә ул хатын үзе ашамады, шул ике кызына бүлеп бирде. Аиша анабыз шул бик каты гаҗәпләнде һәм пәйгамбәребезгә сөйләде һәм пәйгамбәребез әйтә, кем дә кем кыз бала биреп сынала икән, Һәм аларга, шушы балаларга күркәмлек кыла икән ул кеше, бу кыз балалар кыямәт көнендә уттан аңа пәрдә булырлар, диде. Бу махсус кызларның дәрәҗәсе, кыз баланың тәрбиясе турында. Шулай икенче хәдистә килә, шул ук икенче бер хатыннар хатын килә, шулай ук шушындый хөрмәне ике кыз баласы була, өч хөрмә бирә, икесенә бирә һәм кыз Үзенә капмакчы була, өченче хөрмә бөртеген. Шуны кабыр алдыннан кызлары ашап бетереп, тагын сорыйлар, үзенекен бүлеп бирә дә хатын, әнисе шушы кыз балаларга. Гайшә анабыз моны күрә, гаҗәпләнә һәм шулай ук аны пәйгамбәребезгә сөйли. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Инналлаһа кад әүҗәбә ләһа биһа әл-җәннә ау ә'такаһа минән-нар. Аллаһы Тәгалә шушы гамәле белән бу анага җәннәтне тиешле кылды, җәһәннәмне аңа, җәһәннәмнән аны котылдырды, диде. Менә бу шушы, карагыз, бала турында сүз бармый. Сүз бара кем турында? Кыз бала турында. Шулай Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи икенче Әл-Мугира ибн Шуъбадан килә хәдис, ул Бухарида килә хәдис, Инналлаһа харрама алейкум уқуқал уммаһат. Аллаһ Тәгалә сезгә харам кылды әниләрне рәнҗетү. Әти-әни түгел. Әниләрне рәнҗетүне хәрам кылды. Вә вә'тәл бәнат, һәм кызларны тереләй күмүне хәрам кылды. Элек гарәпләрдә шундый ерткыч, шушындый гадәт бар иде. Вә мән'а вә һат, һәм дә зәкятне, фарыз зәкятләрне, фарыз нафакалыкларны Бирмичә, аңа киртә куеп, сузып йөртүче эшне Пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә хәрам кылды, ди. Вә кәриһә ләкүм кыйлә вә каль вә кәсрәтә сөаль вә идагател мәл. Һәм дә сезгә яратмады имеш-мимеш сүзен йөртүне, һәм дә күп сорау бирүне, һәм дә малны әрәм итүне, дип Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте. Менә бу хәдистә махсус менә баштагы харам дигән әйбере икесе әнигә һәм дә кызларга кагылган. Һәм тагын бер хәдисен әйтәм, пәйгамбәр шушылай ук имам Әхмәд җыентыгына килә, Мән кәнәт ләһү сәләсүн бәнәтин фасабара аләйһиннә, Кемнең өч кыз баласы булды, аларның тәрбиясендә ул сабырлык күрсәтте, аларга су бирде, аларны эчертте, аларны киендерде, үзеннән килгәнчә, кыямәт көнендә уттан шушы өч кыз бала аңа пәрдә булыр, диде. Менә карагыз, Аллаһ Субхану ва Тәгалә кыз бала турында аеруча игътибар итте. Нәрсәгә? Коръәндә Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә китерә мисаллар пәйгамбәрләрне. Һәм Аллаһ Субхану ва Коръәндә китерә безгә пәйгамбәрләрнең анасын. Коръәндә бар сүрә Әл-Имран. Гыймран гаиләсе дип атала. Гыймран нәселе. Гыймран кем ул? Гыймран ул Гайсә алейһиссәламнең бабайсы, әнисенең әтисе. Бу яһүдләрнең галиме, имамы була һәм аның нәселеннән туарга тиеш була пәйгамбәр. Гыймранның бер туган абыйсы Зәкәрия пәйгамбәр була. Һәм Гыймран әһеле дигән сүз, ягъни монда керә аның абыйсы яки энесе Зәкәрия галәйһиссәлам, Зәкәрия галәйһиссәлам улы Яхъя галәйһиссәлам, әйеме? Һәм дә инде Гыймранның кызы Мәрьям һәм дә Мәрьямнең улы Гыйса галәйһиссәлам. Менә шушы Мәрьям галәйһиссәлам Ә килгәндә, Гыймранның туарга тиеш була пәйгамбәр. Һәм, ә пәйгамбәр, беләбез, ир җенесендә, шулаймы? Һәм картаймыш көнендә хатыны балага уза, һәм бала туганчы Гыймран үлеп китә, һәм дә дөньяга туа пәйгамбәр урынына кыз бала. Шуннан яһүдләр көләләр. Кая инде? Монда Аллаһ та ялгышкан, монда хромосома туры килмәгән. Шунда Зәкәрия алейһиссәлам шундый бөек сүз әйтә. Аллаһы Тәгалә дөньяга китерде пәйгамбәр тудырасы ана. Карагыз, җәмәгать. Кем ул Гайсә галәйһиссәлам туачак? Гайсә галәйһиссәлам турында менә шул вакыйга турында инде әз генә тукталып китәсем киләсем белән, инде мин сезгә тәфсир генә укыйм, гарәпчә озак вакыт алмас өчен. Бу Мәрьям сүрәсендә 16 нчы аяттан башлана. Аллаһ субхану тәгалә мөрәҗәгать кыла. Расүлем, сиңа вәхи ителгән китапта Мәрьямне дә искә ал. Аның башына төшкәннәре хакында чын гыйлемгә ия булсыннар. Менә ул, гаиләсеннән аерылып, Бәйт-Мәкъдистән көнчыгыштагы бер җиргә китте. Мәрьям туды һәм ә кыз баланы, бит инде ятим, аны кем тәрбияләргә тиеш? Һәм шобага аттылар. Һәм өч мәртәбә шобага аткач, өчесендә дә чыкты Зәкәрия галәйһиссәлам. Һәм Зәкәрия галәйһиссәлам тәрбиягә алынды Мәрьямне, һәм хатын-кызга гыйбадәтханәгә керергә ярамый иде. Һәм Мәрьям гыйбадәтханәнең михрабында шушында тәрбияләнде. Ягъни җәмгыятьнең бозыклыгыннан сафлыкта тәрбияләнде. Һәм инде бәлагать яшенә җиткәннән соң, Мәрьям инде Аллаһ Тәгалә күңеленә илһам китерә һәм дә ул шәһәрдән китә. Пәрдә корып алардан ышыкланды, шул чак без рухыбызны, Җәбраил галәйһиссәламне, аңа җибәрдек. Һәм ул аңа бер кеше буларак күренде, кеше сурәтендә килде. Мондый очракта нишләргә дә белмәгән ул Мәрьям, Мин синнән Ар-Рахмәнгә сыенамын. Әгәр син Аллаһтан курыккан һәм Аңа сыенуның нәрсә икәнлеген белгән тәкъвалык иясе булсаң, миңа кагылма, диде. Ул, Мин сиңа саф бер ир ир бала бирер өчен, син сыенган Раббыңның илчесе генәмен, ди. Ягъни мин сине ир бала белән сөендереп килдем, ди. Шуннан Мәрьям гаҗәпләнде, Ничек минем ир балам була алсын? Миңа бит бер кеше дә кагылмады, мин беркайчан да зина кылучы булмадым, диде. Мәрьям гаҗәпләнде, Ничек минем бала булсын? Һәм ул әйтте, Менә шулай, чыннан да сиңа бер генә Ир кеше дә кулы белән дә кагылмады, әмма Раббың, Ул баланы атасыз яралту минем өчен бик җиңел эш, без аны кешеләргә чиксез кодрәтебезне күрсәткән бер аять һәм үзебездән бер рәхмәт итик дип, бу баланы сиңа бирәчәкбез, бу инде карар кылынган бер эш. Һәм Җәбраилнең, аләйһиссәламнең, өрүе, аләйһиссәлам, өрүе эченә кадәр үтеп кергәч, ул йөккә узды, аның белән бергә гаиләсеннән ерак җиргә китте. Җибрил галәйһиссәлам Аллаһ Тәгаләнең әмерен үтәп, җан өрде Мәрьямнең орлыгына. Менә карагыз, Гайсә галәйһиссәламнең берничә исеме бар. Шуларның берсесе Кәлимәтуллаһ, Аллаһның сүзе. Чөнки Гайсә галәйһиссәлам Мәрьямнең яр орлыгыннан Аллаһның бул дигән сүзе белән бар кылынды. Ничек Аллаһ Тәгалә Адәм, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, Гайсә галәйһиссәламнең мисалы Адәм кебек диде. Адәм дә туфрак иде, Аллаһ Тәгалә бул диде һәм ул терелде. Нәкъ шулай ук Гайсә галәйһиссәлам дә терелде, яралды Мәрьямнең карынында һәм дә икенче исеме Рухуллаһ, Аллаһның рухы дип аталды Гайсә галәйһиссәлам. Туган газабы, 23 нче аятьтән дәвам итәбез, туган газабы аның корыган хөрмә агачы кәүсәсен алып килде. Ул оялып һәм кимсетелүдән хәвефләнеп, Аһ, элегрәк үлсә идем дә, һич онытылып беткән булсам идем! Диде. Шул чак Җәбраил аләйһиссәлам аның аскы ягыннан дәште, Кайгырма, синең Раббың астыңда бер инеш яралтты. Бер могҗиза нәтиҗәсе буларак хөрмә агачы кәүсәсен үзеңә таба селкет, өстеңә яңа өлгергән хөрмәләр төшсен. И Мәрьям! Бу хөрмәләрне аша, иңештән эч, шатлан. Әгәр дә кешеләрдән берәрсен күрсәң, мин сөйләшмәс өчен Рахманга ураза нәзере әйттем, бүген бер кеше белән дә сөйләешмәячәкмен, диген. Ниһаять, ул аны, кочагына күтәреп, кавеменә килде. Һәм Исраил уллары әйттеләр, И Мәрьям, һичшиксез син бик гаҗәп эш эшләдең. И Һарунның сеңлесе, синең атаң яман кеше түгел иде, анаң да зиначы булмаган иде. Шуннан, Мәрьям, барысын да баладан сорагыз, дип, аңа күрсәтте. Алар, Ничек без бишектәге бала белән сөйләшик, диделәр. Шул вакытта Гайсә галәйһиссәлам, Аллаһ Тәгаләнең могҗизасы белән телгә килеп, бу сабый хәлендә, әйтте, Һичшиксез мин Аллаһның колы, Ул миңа Китап, Инҗил бирде һәм мине пәйгамбәр итте. Ул мине кайда гына булса да, игелеккә өндәп начарлыктан тыйган кешеләрнең ихтыяҗларын үтәгән бик файдалы мөбарәк бер кемсә итте. Исән чагымда миңа намазны һәм байлыкка ия булган чакта зәкятне әмер итте, анама карата итагатьле итте. Дип, Гайсә галәйһиссәлам шушы догасын әйтте. Менә монда мин нәрсәгә бу аятьләрне укыйм, җәмәгать? Кем ул Мәрьям? Менә карасак, Мәрьям турында нихәтлек Аллаһ Тәгалә менә бу вакыйганы тәфсилләп сөйли. Әйеме? Нечкәлекләп сөйли. Шуннан туктап икенче мисал алып күчәбез. Икенче мисал, ул да булса Муса алейһиссәлам. Муса алейһиссәлам, мин дөрес әйткәндә, хаҗда вакытта шул аятькә туктап укыгач, шул вакытта тукталдым һәм тәэсирләндем. Менә шушы Аллаһ Тәгаләнең шул хәл игътибар итүенә. Нәрсәгә хәзер Аллаһ Тәгаләгә керәбез. Муса алейһиссәлам турында беләбез, Коръәндә бик күп сөйләнә, шулаймы? Һәм Муса алейһиссәлам турында әйтә Аллаһ Тәгалә, "Вастанату ли нәфси". Мин сине Үзем сайлап тәрбияләдем, диде. Ягъни Муса галәйһиссәлам тәрбиясе ул махсус Аллаһ Тәгаләнең менә аерым тәрбия белән алып барыла. Аллаһ Тәгалә инде Таха сүрәсендә Муса галәйһиссәлам кайчан Аллаһ Тәгаләгә, бит Муса галәйһиссәлам беләбез, мин тирән кермим, Муса галәйһиссәламгә кайчан да таяк бирде, могҗиза бирде һәм Фиргавенгә бар дип әйткәч, Муса галәйһиссәлам инде дога кылды, сорады, миңа дус, ярдәмче итеп Һарунны, туганымны бир дип, әй бит инде. Шуннан соң миңа ярдәм бир, көч-куәт бир, сорады. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә Муса галәйһиссәламгә Таха сүрәсенең алдагы аятен әйтә, Каля кад утита су'ләкә я Муса, я Муса, синең сорауларың барысына бирелде, диде. Һәм шуннан соң нәрсә әйтә? Вә ләкад мәнәннә галәйкә мәррәтән ухра. Я Муса, син теге, мин үземә бик күп әйберләр эшлимен инде хәзер дә, теге мин теге зур вазыйфа, әлбәттә, зур вазыйфа, бик зур вазыйфа. Әмма Аллаһ Тәгалә искә төшерә Муса галәйһиссәламгә, без сиңа моңарчы, элегрәк, инде бик күп олы нигъмәтләр бирдек, ди. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә тулы бер бит, тулы бер бит Тәфсилләп сөйли Муса галәйһиссәламнең әнисе булган бу вакыйганы. Аллаһ Тәгалә, шушы хәзер укып китәм, Кыйсса, Касас сүрәсен, менә үзегездән укыгыз кайткач алла бирсә. Иман китергән бер кавым файдалансын өчен, без сиңа Муса һәм Фиргавен турында хәбәрләрдән бер өлешен хак белән укыйбыз. Һичшиксез Фиргавен Мисыр тирәсендәге җирдә золым чикләрен ашып, золым чикләрен ашып, бозыклык кылды һәм аның халкын фиркалар хәленә китерде, ир балаларын үтереп, хатыннарын исән калдырып, алардан бер төркемне, Исраил улларын көчсезләндерде, һичшиксез ул бозыклык таратучылардан булды. Беләбез, Муса галәйһис, Фиргавен кавымында Бәнү Исраил кавымы яшәде, ул Юсуф галәйһиссәлам заманыннан төпләнеп калып, һәм дә шул вакытта Фиргавен төш күрде һәм шушы Бәнү Исраилдән кемдер чыгып, аның патшалыгын бетерүдән курыкты. Һәм әмер кылды бөтен ир балаларын үтерергә. Ел саен туган ир баланы уже менә күрә бу хатынны, авырлы икән, ага, все язып куялар. Ага, кайчан туа, шул тудыра, аннары тудыргач киләләр, карыйлар, бу ирме, кызмы икән. Менә шулай тикшереп учетта алып барылды һәм әйттеләр, патша, без бит инде ха, бөтен ирләр беткәч, безгә көче калмаячак дип. Шуннан фиргавен әмер кылды, бер ел үтерергә, бер ел исән калдырырга. Һәм исән калдырасы елны туды Һарун, Абыз Муса галәйһиссәламнең Һарун туды һәм үтерәсе елны туды Муса галәйһиссәлам. Әмма без ул җирдә көчсез хәлгә төшерелгән кешеләргә игелек кылырга, аларны хәерле эшләрдә аларга ияргән җитәкчеләр итәргә һәм аларны мирасчылар итәргә теләдек. Без Бану Исраилдан чыгаруны теләдек шушындый шәхесне, Һәм без аны эшләдек, ди. Янә аларга җирдә урнашу мөмкинлеге бирергә, Фиргавенгә, Һаманга һәм аларның гаскәрләренә алар Исраил уллары кулы белән дәүләтләрен югалтачаклары хакында курыккан нәрсәләрен күрсәтергә теләдек. Һәм без ул вакытта улын ничек яшерергә белми йөргән Мусаның әнисенә, Саклана алган вакытта, вакыт дәвамында син аны имез, әмма әгәр аның өчен күршеләрдән бер-бер зарар килүеннән курыксаң, аны, сумаланган бер сандык эченә салып, диңгезгә, Нил елгасына ташла. Суга батуыннан, сөтсез калуыннан курыкма һәм кайгырма, һичшиксез без аны сиңа кайтарачакбыз һәм аны пәйгамбәрләрдән берсе итәчәкбез, дип илһам иттек. Бала туды. Муса галәйһиссәлам әнисе яшерде баласын. Ләкин тикшерәләр бит. Риваятьтә килә, өч айга хәллек. Өч айга хәллек Муса галәйһиссәлам имезде. Имезә. Һәм тикшерүче килгәч, инде менә все күрәләр һәм баланы күрәләр икән күргәч, инде Аллаһ Тәгалә күңеленә илһам китерде. Менә бу күрсәтә, ягъни Аллаһ Тәгалә шулай ук илһам китерә. Ягъни кешегә килә торган Аллаһтан хәбәр илһам дип атала, ә пәйгамбәргә килә торган хәбәр вахи дип атала. Илһам белән вахи нәрсәме аерыла? Пәйгамбәр күңелендә вахи үзгәрми, саклана. Ә илһам, язып куймасаң, китеп бара. Это я придумал. Бу минем фикер түгел. Бу Аллаһтан килде фикер. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә күңелемә бирде дип әйтәбез, әйме? Һәм бу фикерне язып куярга кирәк. Менә Муса алейһиссәлам әнисенең күңеленә Аллаһ Тәгалә бирә балаңны. Су керми торган бишеккә сал һәм елга буенча агызып җибәр. Хәтта риваятьтә килә, бау белән бәйли, җибәрә, кире китерә. Күз алдына китер, балаңны алып китәләр. Әмма ләкин мәҗбүр җибәрергә ни өчен? Чөнки баласын хәзер үтерәләр. Һәм Муса галәйһиссәламнең әнисе җибәрде баласын Нил елгасы буйлап. Фиргавен гаиләсе аларга дошман һәм кайгы булсын өчен аны табып алды. Фиргавен да, Һаман да, аларның гаскәрләре дә ялгыш эшләгән кешеләр булды. Шушы бала нәкъ йөзеп килде Фиргавеннең йортына, һәм хезмәтчеләр алдылар бу сандыкны һәм курыктылар, һәм алып керделәр, һәм Фиргавеннең хатыны Асия ачып карады, кем ул? Фиргавеннең хатыны Асия аны сандыктан алгач, күзләре арасында булган нурны абайлап алып, Бу бала минем дә, синең дә күз нурыбыз булыр. Аны үтермәгез, бәлки ул безгә файда китерер яки без аны уллыкка алырбыз, диде, әмма алар эшнең кая китәчәген белмиләр иде. Фиргавен үтерәсе кеше менә шушы. Йортына килде, арыслан авызына керде. Һәм Асия иманлы хатын. Менә бу Муса галәйһиссәлам әнисе һәм Асия бу инде үги әнисе әйтергә була. Әйеме? Муса галәйһиссәлам турында Аллаһ Тәгалә әйтә, без сине хәббәбтү диде Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни без сине сөйкемле, яраттырдык диде. Менә Муса галәйһиссәлам менә шундый сабый бала булды, кем генә күрмәсен, аны яратты. Һәм аның күркәмлеге Асиянең күңеленә үтеп керде һәм шулай ук Фиргавен белән үтеп керде. Һәм Муса галәйһиссәлам үтерелмәде һәм Фиргавен гаиләсенә урнашты. Мусаның, галәйһиссәлам, әнисе күңеле дәһшәткә төшеп, нәрсә эшләргә белмичә бушап калды. Йөреп китте бит. Һәм кычкырмакчы була, балам дип кычкырмакчы була. Муса галәйһиссәлам. Ул улы салынган сандыкның дулкыннар арасына кереп киткәнен күргәч, кычкырып, аны ачу дәрәҗәсенә җитте. Әгәр дә без сүзебезгә ышанганнардан булуы өчен тынычлык иңдереп, күңелен куәтләндермәгән булса идек, һичшиксез ул аһ, улым дип кычкырып, үзен фаш итәчәк иде, ди. Менә монда әниләр, хатыннар утыралар. Әбиләр, әйеме? Бала йөзеп китте. Өзгәләнә күңеле. Һәм Аллаһ Тәгалә күңеленә бирде. Һәм әлбәттә иманлы хатын, Муса галәйһиссәламнең әнисе, һәм дә шушында ул иман китереп, эндәшмичә калды. Чөнки бу Аллаһның әмере. Улы өчен янып-көеп борчылган ана аның Мәрьям исемле апасын. Мусаның артыннан бар да аңа ни булганнарын бел, диде. Һәм ул аны ерактан күзәтте, әмма алар, Фиргавеннең кешеләре, аның баланы күзәткәнен белмәделәр. Без апасының күзәтүеннән алдан бер могҗиза буларак имезүче сөт аналарыннан именү аңа тыйдык. Күпме хатынның күкрәгенә китерделәр, берсенең дә күкрәген иммәде. Иммәгәч, җылый бала. Ул апасы сарайга китерелгән бер генә хатыннан именү кабул итмәгән бала аркасында бик нык борчылган Фиргавеннең гаиләсенә, Сезнең өчен аны имезеп үстерүне өсләренә алган һәм аңа игелек теләгән бер бер йорт халкын сезгә күрсәтимме? диде. Шушы Муса галәйһиссәламнең апайсы инде әйтте, Мин бу баланы имә торган, кемнекен имәчәк, кайсы хатынны кабул итәчәк, мин шуны күрсәтәм, диде. Күңеле тыныч булсын һәм аерылу сәбәпле сагышланмасын, янә һичшиксез Аллаһның вәгъдәсе ахыр чиктә гамәлгә ашачак, хак булганын белсен өчен, без аны әнисенә кайтардык. Ләкин аларның күбесе Аллаһның сүзе һичшиксез үтәләчәген белмиләр. Дип Аллаһ Субхану Тәгалә күрәсеңме? Ничә 5 10 минут укыдыммы? Коръәндә шушы газиз бала белән газиз ана арасында булган мөнәсәбәт тәфсилләп бирелә. Нәрсәгә? Асия Муса алейһиссәлам тәрбиягә алды. Фиргавен йортында Асия тәрбияләде. Әйме? Явыз патша йортында тәрбияләде Муса алейһиссәлам. Һәм менә шушы ананы Муса али э, Муса алейһиссәламнең әнисенең тәфсилләп сөйләде. Нигә? Чыннан мөхтәрәм җәмәгать, менә Аллаһ Субхану Тәгалә юкка гына әйтмәде 33 30 ай дип, шулаймы? Имезү вакыты һәм дә күтәрү вакыты һәм имезү вакыты. Менә карагыз әле. Муса галәйһиссәлам әнисе 9 ай буе нәрсә уйлады микән? Менә әниләр, хатыннар. 9 ай буе нәрсә уйлады Муса галәйһиссәлам әнисе? Кем булыр микән бу бала? Кем булыр микән бу бала? Мәрьям бала күтәргәч, ирсез нәрсә уйлады микән? Нәрсә кичерде менә бу ике ана? Менә бу баланы 9 ай күтәргән вакытта. Әйдә хәленә керик әле. Ничек бу халык кабул итәр? Ничек исән калыр бу бала? Ир бала туса, Муса галәйһиссәлам әнисендә. Аны үтерәчәкләр. Ничек аны исән калдырырга хәзер? 9 ай буе әни шуның хакында, менә бу бала турында борчыла. Гайсә алейһиссәламның әнисе Мәрьям баласын тапты, алып кайтып шәһәргә кайтырга кирәк хәзер. Ул әнисе белә инде бу пәйгамбәр икәнен. Һәм белә шушы яһүдләр, бер ул заманда Бәнү Исраил кавеме, хәзер аны үтерәчәкләр, аңа зыян китерәчәкләр хәзер. Һәм чыннан да тәрегә кактылар 33 яшендә, әйеме? Әмма ләкин эшләр әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бирмәде мөмкинлек. Аллаһ Тәгалә күккә алды, Аллаһ Тәгалә икенче кешене аның урынына алыштырды. Әмма Гайсә алейһиссәлам ул көнне күктә һәм дә ул кыямәт көне алдыннан Дамаскта ак Әмәвиләр мәчете михрабына, минбарына ул анда төшәчәк, иншаллаһ, без аны көтәбез. Тагын бер пәйгамбәр әнисе. Һаҗәр. Һаҗәр, Ибраһим алейһиссәламның хатыны, улы Исмәгыйль белән Мәккәгә, Мәккә түгел, тау арасына килә. Һаҗәр Ибраһим алейһиссәлам артына ияреп, әле туган баласын күтәреп, таулар арасына килә. Ул атала Фаран таулары. Мәккә юк. Мәккә Мәккәдә булды, беләсез. Шундый әйбәт урын әйме? Аны фәкать Кәгъбатуллаһны искә калыр, шулаймы? Бүтән бернәрсә дә кызык түгел анда, шулаймы? Бернинди матурлык юк анда, әйме? Әйтик, табигать матурлыгы турында әйтәм әйме? Анда рух, анда күңел рәхәтлеге. Шуннан Хаҗәр калды. Ибраһим алейһиссәлам борылды китте. Я Ибраһим, син кая? Ибраһим алейһиссәлам эндәшми. Теге шундый төшенчә килә, анда риваять килә, теге Ибраһим алейһиссәлам хатыны Сара көнләште һәм көнләшкәч өчен хатыны илтеп куйды дип. Ну, хат, хатын белән ике хатын килешмәсә, әле туган 80-90 яшендә туган балаңны чүл уртасына калдырасыңмы? Кем калдыра? Кем калдырмый? Бу газиз, бу яраткан бала. теләгән бала. Эндәшмәде. Хаҗәр әйтте, Аллаһ куштымы ди. Әйе, диде. Шуннан бер карады бит инде Ибраһим эндәшми чыкты да китте бит инде теге ваемсызлык кебек шулай бит инде. Ибраһим галәйһиссәлам йөрәге яна, йөрәге борчыла һәм күренми башлагач, Я Раббым, шушы җирне мөбарәк кыл, диде. Монда һәлакәт 100%. Әмма ләкин Аллаһ Субхану ва Тәгалә Җибраил алейһиссәлам аша күрсәтте бу җирне һәм ул аны якыйни дәрәҗәдә белә, ул уңышка ирешәчәк. Ярый, Ибраһим алейһиссәлам пәйгамбәр аңлашыла, ә Хаҗәр пәйгамбәр түгел бит. Шуннан бала белән утыра Хаҗәр. Су бетте, су юк. Шуннан Хаҗәр менде Сафага. Баласын күз уңында югалтмыйча гына. Карый кешене юк. Шуннан менде Марвага. Кеше юк. Җиде мәртәбә Сафа Марва арасында йөгерде. Һәм Аллаһ Тәгалә Исмәгыйльнең аяк астыннан Җибрил аләйһиссәлам канаты белән сугып зәмзәм суы чыкты. Ну, аннан дальше аны кыйссаны беләсез, әйе бит инде. Менә карагыз. Хаҗәр нәрсә уйлады? Ул бу баланы пәйгамбәр икән белдеме? Юк, белмәде. Муса галәйһиссәламнең әнисе баласын пәйгамбәр икән белдеме? Белмәде. Мин нәрсәгә моны сөйлим, хөрмәтле хатыннар, хөрмәтле әниләр, апалар? Һәрбер баланың, һәрбер ананың баланы яратуы ул бер. Хәтта Зигмунд Фрейд бит әлеме? Ул психиатриянең нигез салучысы. Психолог. Ул бит инде шундый эксперимент ясады, аны мин гел китерәм. Теге ир-атның җинаятьче ир-атның йөзенә чыга шәкелгә. Ә хатын-кызның кая чыга? Чибәр, матур, матур сөйләшә. Аның җинаятьче икәне кайда беленә, диде. Британиядә бик көчле җинаять була һәм аны эшләгән була хатын-кыз, бик чибәр хатын-кыз. Аның теориясенә туры, туры килми һәм ачыклый башлагач, ачыклый, хатын-кызның иң олы, иң олы җинаять ул нәрсә? Ул да булса баланы яратмау. Менә ир-ат ул беләк, менә ул мужественность, батырлык, әйеме? Ә женственность ул бала ярату, баланы теләү. Менә бу бөек ананың вазифасы. Хатын-кызның бөеклеге менә шушы баланы яратуда. Әйткәнемчә, ана белми бу бала кем була киләчәктә. Менә мисал әйттем, белмәде Муса алейһиссәлам пәйгамбәр буласын, әйеме? Әмма ләкин ничек менә безнең гадәти татар анасы баласына шушыны салды, ул шулай килеп чыкты. Зиннатулла кызы Биби Мәмдүдә. Кем ул? Тукайның әнисе. Тукай ятим. Әнисе өч яше тулгач, ничә айдан соң вафат була. Өч яшенә хәтлек менә бу ана. Әйме? Салган мәгълүмат, менә шушы җылылык, менә шушы мәхәббәт, менә бу сөю Тукай ясады. Тукай гына түгел. Имам Әхмәд. Имам Бухари. Һәм әле мин өлгермәдем карап карап чыгып. Бер берсенә просто тиз генә күз кырыйма карап чыккан идем. Бер ярты, менә 50%, якынча менә 50% галимнәр кечкенә вакытында ук әтиләре үлгән. Менә шуларны галим итә торган кеше шушы аларның әниләре булган. Мәккәдә булган Бер егет туа, кара тәнле егет. Ну, тән ягыннан бер ягы гарип була. Шуннан әнисе әйтә, улым, ди, син бу гариплегең белән тормышта ниндидер теге эшмәкәр дә, теге ниндидер әйбер җитештерүче була алмассың. Улым, син гыйлемгә бар, ди. Һәм ул аны тәрбияләп йөртә, бер остазга, бер остазга гыйлемгә кертә һәм заманында, инде ул олыгайгач, Бөтен мөселман дәүләтендә дүрт бөек йолдыз була, зур галим. Басрада Хасан әл-Басри, Мәдинәдә Суфьян әс-Сәүри, Шәмдә, Дамаскта Мухаммад ибн Сирин һәм Мәккәдә Ата ибн Әби Рабах, шушы егет. Кем сәбәпле? Әни сәбәпле. Әнинең йогынтысы сәбәпле. Бер ана баласын, ну, өлкән буын, абый апалары бит беләсез тормышны ничек булды. Бала табарга китә роддомга, ире исерек. Ире исерек, хәмер эчкән һәм киткән вакытта баш астына мендәр куеп китә. Бала, бала табарга китте. Әйме? Ә ире нинди хәлдә? Ире бит илтеп куярга тиеш, шулаймы? Ире кайгыртырга тиеш. Не то, что ире аны илтеп куймады, да? Ул хатын иренең баш астына мендәр куеп китә. Һәм бу көндә күркәм гаилә, балалары барысы да намазда, бу көндә хәтта оныклары да Коръән хафиз. Менә бу ананың шушы иргә карата, шушы балага карата булган салынган мәгълүматы сәбәпле чыга, кардәшләр. Менә шушы аятьтә карасак, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы әнинең өч яшькә хәтлек балага салынган мәхәббәте, баланы яратуы, менә бу 40 яшь тулгач, 50 яшь тулгач, ир-атның яки хатынның төрле саташып китүдән аның рухи яктан нык шәхес булуына менә шушы 30 айда салына, җәмәгать. Менә бу ананың мәхәббәте сәбәпле. Шуңа Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә шушы аятьтә безгә мөрәҗәгать кыла, нәрсә ди? Шушы Әти-әни, әти-әнигә игелек кыл һәм дә инде әнигә аеруча әйтелде бит инде шушы 30 ай вакытында ул авырлык белән күтәрде һәм дә инде шушы балага игелек кылды. Шушы әһәмиятен күрсәтә. Инде шушы кире аятькә кайтсак, Аллаһ Субхана ва Тәгалә уңышка ирешүнең иң беренче асылын менә бу әнинең, әни тәрбиясеннән, булса да бит инде мин монысын аеруча басым ясадым инде, Алла бирса, ноябрь ахырында әниләр көне, шулай бит инде, әниләр өчен бу бик актуаль дип әйтәбез. Монда, мөхтәрәм җәмәгать, тагын икенче якка басым ясыйсы килә. Әниләр генә түгел. Хатыннар. Син өйләнгән вакытта матур кызга өйләнәсең. Ул син сайланган йөрәк ярың. Шулаймы? Но бала, беренче баланы алып кайтканнан соң, ул хәзер киләсе буынны тәрбияли торган шәхес. Ул синең просто хатының гына түгел. Шуңа күрә менә гаиләдә низаг, гаиләдә бәхәс чыккан вакытта, ирләр хатынга карата мөгамәлә кылган вакытта, бигрәк тә бала булган вакытта, бала янында, бигрәк тә бала каршында менә вот аерылу мәсьәләләре килгән вакытта, нигә Аллаһ Тәгалә иң яратмаган әйбер ул талак? Нигә пәйгамбәребез яраткан әйбер ул никах? Чөнки бу ир белән хатынны яратышу турында сүз бармый монда. Ә менә бу йортта киләсе 40-50 елда туасы шәхес формалаша. Менә бу Муса алейһиссәлам мисалында Аллаһ субхана ва тааля бу баланы әнисеннән алып, әнисенә күңел тынычлыгы бирде һәм әнисеннән дөньяви тәрбияне Фиргавн патша тәрбиясе бирелә, ә күңел тәрбиясе әнидән бирелә. Әнинең күңел тынычлыгы белән бирелә. Шуңа кайвакытта теге гаиләдә төрле сәбәпләр белән яки икенче гаилә кору белән шундый чыккан вакытта менә шушы балалар, баланың киләчәге менә шушы ананың күңелендә тора, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә менә монда без инде әниләр кадере һәм шул ук вакытта тормыш иптәшләребезнең карата мөнәсәбәтебез хатын гына түгел, ә ул киләсе буын шәхесне тәрбияли торган шәхес дип карау. Кызганыч, бүгенге көндә безнең инде, без барыбыз да коммунистлар, сакаллы, түбәтәйле, яулыклы булсак та, коммунистлар, ие. Безнең фикерләү, уйлау бөтен коммунистик яктан. Ничек инде шулай, ничек инде болай. Һәм менә монда мисалдан күрәбез, менә шушы балага төп юнәлешне шушы әни бирә. Хәтта менә бүгенге көндә күрәбез инде, күрәбез, тукый, ие, лучше хатын өйдә бала белән генә шөгыльләнсен дип әйтәбез, әмма ләкин бит элекке җәмгыятьтә, элекке җәмгыятьтә. Бу ана бит каян гыйлем турында белде баласына юнәлеш бирер өчен? Ул ана үзе гыйлемле булды. Ана үзе, русча әйткәндә, развитый дип әйтәбез, әйе бит инде? Ягъни төрле яктан белемгә ия булырга бурычлы. Һәм менә без шушы яктан инде, инде мин аеруча менә хатыннар турында әйтәм, әйе бит инде? Менә бу ирләр хатыннары белән мөгамәлә кылган вакытта, менә аларның хатын гына түгел, ә киләсе буын шәхесен тәрбияли торган шәхес дип карарга бурычлыбыз. Аллаһ Субхану Тәгалә шушы аятькә кире кайтабыз. Аллаһ Тәгалә дәвам итә, инде ки башыннан башлап җибәрәм. Аллаһ Тәгалә әйтә, әмер кылдык, боердык кешегә әти-әнисенә игелекле булырга, ул әнисен, ул игелекле булырга әмер кылдык. Әнисе аны авырлык белән күтәрде, мәшәкать белән аны имезде, һәм дә аның күтәрү һәм баланы күтәрү һәм дә аны имезү вакыты 30 ай, диде, һәм шуны дәвам итә, Хәтта иза бәләга әшүддәһү вә бәләга арбәгыйнә сәнә, хәтта ул әшүддә, шушы җитлеккән яшенә җитәр, диде. Менә бу җитлеккән ир булып яше дигәндә, монда Ибн Аббас китерә, ул 18 яшь дип килә. 18 яшь, менә бу киләсе аять иңгән, бу гомуми аять килә. Әмма ләкин бер риваятьтә килә, Али радиаллаһу анһу әйтә һәм шул Ибн Аббас әйтә, ул Әбу Бәкр турында килгән диде. Әбу Бәкр турында. Әбу Бәкр радиаллаһу анһу 18 яшендә, 18 яшендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм 20 яшендә булганда, алар икесе бергә Шәмгә сәфәргә баралар. Сәүдә сәфәренә. Һәм шушында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер агач янында туктый да ял итәргә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм агач төбенә утыра. Шушы агач янында була монах, һәм Абу Бакр шул монах янына килә һәм сөйләшеп китә. Шуннан монах сорашып китә. Абу Бакр бит инде тәүфик иясе һәм монахтан, ә бит инде монда Мәккәдә мөшрикләр иде, монахтан христиан дине турында, то есть алар дине турында сораша башлый. Шуннан монах әйтә, теге агач янында кем утыра ди. Ул Абдул-Мутталиб улы Абдулла улы, Абдул-Мутталиб улы Абдулла улы Мухаммад ди. Һәм әйтә, Ул пәйгамбәр, диде. Ул пәйгамбәр, диде. Бу Абу Бакр әйтте. Чөнки бу агачта Гайсә пәйгамбәр утырганнан соң бүтән кеше утырган юк әле, диде. Анда пәйгамбәргә утыра, диде. Һәм шул менә 18 яшеннән Абу Бакр радиаллаһу анһу пәйгамбәребезне калдырмады. Бу сүздән соң гел пәйгамбәр алейһиссалату вәссәлам янында булды һәм 40 яшендә пәйгамбәребезгә вәхи килгәч, аңа 38 яшь иде, Абу Бәкр радиаллаһу анһуга. Һәм 40 яшеннән соң Аллаһ Тәгалә шушы доганы дәвам итә, "Ва иза балага шудда ва балага арбаина сана, кала рабби аузи'ни". 40 яшенә җиткәч, Әйтер кеше, ди, Раббым, ярдәм бир миңа, ән әшкүрә нигъмәтәкәлләти әнъәмтә галәйя, миңа, үземә биргән нигъмәтеңә һәм әти-әниемә биргән нигъмәтемә шөкер кылырга миңа ярдәм бир, ди. Бердәнбер сахаба кемнең әтисе, әнисе сахаба була? Әбу Бәкр. Әтисе, әнисе. Менә без күп вакытта яратабыз әйтергә, теге садака кылу турында, изгелек турында Абу Бакрны мисал китерәбез. Әй бит инде. Һәм Абу Бакр турында шуны дәвам итә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва а'мала салихан тарда" һәм дә син риза булырлык изге гамәл кылырга миңа ярдәм бир, "Ва аслих ли фи зуррияти" һәм минем гаиләмне төзек кыл, мин сиңа тәүбә иттем, мин мөселманнардан булдым, диде. Һәм Ибн Аббас әйтә, Абу Бакр радияллаһу анһу бердәнбер кеше ди, кайсының ди, әти-әнисе, үзе хатыны һәм бөтен балалары, хәтта оныгы пәйгамбәрне күрде. Пәйгамбәр сахабасы булды. То есть моңа ия булган бүтән кеше булмады. Абу Бакрның әти-әнисе Үзенең балалары пәйгамбәрнең сахабалары булды. Әйеме? Һәм үзенең хатыны хәләл җефете пәйгамбәр саллаллаһу сахаба булдылар. Менә бу Абу Бакрның олы фазыйләте. Хәтта менә без Абу Бакрның фазыйләте турында килгәндә пәйгамбәр саллаллаһу әйткән бер вакытны ул мәшһүр хадис беләсез. Пәйгамбәр саллаллаһу шулай сорау бирде сахабалардан. Кем бүген садака бирде? Абу Бакр, мин садака бирдем, ди. Кем бүген мескенне ашатты, ди. Абу Бакр, мин мескенне ашаттым, диде. Кем бүген авыруның хәлен белде, диде. Абу Бакр, мин авыруның хәлен белдем, диде. Һәм дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шуннан соң шул хәдисне өстәп әйтте. Кем дә болар барысы да бергә җыелды, ул җәннәт әһеле булыр, диде. Ягъни Абу Бакр радияллаһу анһу бөтен яктан беренче булды. Хәтта аның һиҗрәт кыйссасын да беләбез, шулай бит инде. Һәм һиҗрәт кыйссасында бит инде әле әтисе мөшрик иде ул вакытта, сукыр, керде йортына, тагын бу малай китте инде, тагын нишләп йөри инде, дип әйткәч, кызы капчыкка тутырды да ташларны һәм тоттырды. Курыкма, бабай, әти акча калдырды, ди. Карагыз, Әбу Бәкернең үзе түгел, ә бөтен гаиләсе, бөтен гаиләне тәрбияләү. Менә бу бик зур үрнәк һәм бик зур, бик зур мисал. Һәм менә изге гамәл кылара диеп әйткәндә, Әбу Бәкер үзе тугыз мөселман колын азат итте. Һәм аның өчен акчаны кире кайтармады. То есть кире акча кайтарма аның өчен. Мөселман теге мөлкәт кергәч бит инде тугыз колны азат итте Абу Бакр радияллаһу анһу. Менә бу инде шушы догада Абу Бакр радияллаһу анһуның фазыйләте һәм дә аның бөеклеген шушы мисал күрсәтә. Инде Пәйгамбәр алейһиссалату вассалам шушы кешенең гаиләсенә. Менә бу доганың иң ахырында минем шушы гаиләмне, балаларым төзек кыл дигән доганы имам шушы Табари тәфсирдә аңлатып китерә. Монда берничә галим шуны сүз әйткәннәр. Сәһл ибн Абдуллаһ әйткән, Әл-мәгъна иҗ'алһум ли хәлфә сидкин вә ләкә гыйбидән хаккун. Ягъни миннән соң күркәм, тугры алмаш итеп калдыр балаларымны. Һәм дә сиңа хакыйкый гыйбадәт кылучы кешеләрдән калдыр, дип мәгънәсен бирә, диде. Әбу Госман исемле галим әйткән, Аларны миңа игелекле кыл һәм дә сиңа итагатьле кыл, дигән мәгънәне белгертә, диде. Ата ибн Ата дигән галим әйткән, Балаларыма тәүфыйк бир, аларның син риза булырлык гамәл кылучылардан кыл, дигән мәгънәне белгертә, диде. Һәм Мухаммад ибн Али әйткән, Шайтанны һәм дә нәфесне балаларны сатыштыра торган юлбаш итеп кылма, дигән мәгънәсен белгертә, дигән. Һәм Малик ибн Мәгульгә берәү килеп баласыннан зарлана. Баласыннан зарлана һәм шушы Малик ибн Мәгуль әйтә, Син балаңның тәүфигын, Бу тәүфигын булуын теләсән, шушы дога белән дәвала, диде. Ягъни менә шушы, Рабби әүзигъни ән әшкүрә нигъмәтәкә ләти ән'амтә аләйя вә алә валидәйя вә ән әгъмәлә салихан тардаху вә аслих ли фи зуррияти. Менә шушы дога белән инде син дога кыл һәм гаиләң синең тәртиплән, балаң тәртипләнер, диде. Һәм дә Инни тубту иләйкә дигән сүзне, ягъни мин инде сиңа тәүбә иттем, дип бу дога ахырында Ибн Аббас әйтә, инде 40 яшь тулгач, Мин гамәлемне үзгәрттем һәм сиңа тәүфикъ, һидаять сорап тәүфикъка кайттым, дигән мәгънәне белгертә, диде. Ибн Кәсирдә килә хәдис, бу имам Әхмәд Мөслимнән килгән хәдис, Пәйгамбәр алейһиссалату вәссәлам әйткән, Мөселман бәндә, игътибар итегез, бөтен кеше түгел, ә мөселман бәндә, мөселман бәндә. 40 яшенә җиткәч, Аллаһы Тәгалә аңа хисабын җиңел кылыр, диде. Ягъни нишли инде, әкренләп фетнәләре кими башлый аның. Әгәр дә 60 елга җитсә, 60 яше тулса, Аллаһ Тәгалә аңа Аллаһка кайтуны аңа ризыкландырыр, диде. То есть кеше Аллаһка кайта башлый, Аллаһ турында күбрәк уйлый башлый. Әгәр дә 70 яшь тулса, Аллаһ Тәгалә ул кешене күк әһелләренә яраттырыр, диде. Фәрештәләргә яраттырыр 70 яшьлек кешене, диде. Бу. Әгәр дә 80 яшь тулса, Аллаһ Тәгалә аның изгелекләрен инде сөртелмәс итеп кыйлыр һәм дә гөнаһларын аның бетерер, диде. Әгәр дә инде аның яше туксанга җитсә, Аллаһ Тәгалә аның элек кылган һәм алда кыласы хаталарын гафу итәр һәм дә Шушы гаиләсенә ул кешене шәфәгатьче кылыр һәм күктә язып куер, бу кеше Җир шарындагы Аллаһның әсире дип. Әлбәттә, мөхтәрәм җәмәгать, теге ниндидер лимит тутырган туган үткәргән кеше турында сүз бармый, ә намаз әһеле булу. Аллаһка сәҗдә әһеле булып үткәргән кеше турында бара һәм, әлбәттә, Аллаһ Субхана шундый гомер бирсә, Аллаһ Субхана кешегә ярдәм һәм дә тәүфигын бирә. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәр алейһиссалату вәссәламнең, әй, Аллаһ Субхана Тәгалә менә шушы доганы безгә өйрәтте. Һәм менә бу бик тирән дога, Һәм дә икенче галимнәр аңлаттылар, ягъни Рабби аузи'ни, ягъни әй Раббым, миңа ярдәм бир. Ягъни бу доганы әйткән вакытта хәтта без шөкер кыла алмыйбыз Аллаһ ярдәм бирмәсә. Әле менә бу вәгазьне әзерләгән вакытта, менә бу аятьләрне әзерләгән вакытта, менә бу мин киңәш бирәм, менә бу Муса галәйһиссәлам кыйссасын укырга, әйеме? Татарчасыннан түгел, ә менә гарәпчәсеннән, Коръәннән. Менә 40 яшеңдә менә син хәзер уйла. Менә син 40 яшеңдә. Син 40 яшеңдә ирешкән дәрәҗәң, уңышың, бактың исә синеке түгел икән. Ул әниеңнеке һәм әтиңнеке. Менә кырыктан соң синеке. Менә кырыкка хәтлек синең бөтен уңышың, ул әниең Рухият салган, әтиең юнәлеш, тәрбия биргәннең нәтиҗәсе. Шуңа күрә дә менә моны без күрмибез. Әлбәттә, инде әти булгач, әни булгач, инде әти-әнинең кадерен аңлый башлыйсың. Һәм менә хәзер әниләр көне үткәрелә, шулай бит инде. Бу инде теге бизнес-проект инде, чәчәк сатар, шулай бит инде. Син чәчәк сата торган бизнес көне инде ул, да? Анда әйтелә инде теге менә Теге видеода тарала менә әни көтеп тора анда дип әйме? Әниләрне тыңлау, әниләрнең хәлен белү әнигә түгел. Ул миңа, балага кирәк. Менә моны аңларга кирәк. Менә мин барам хәзер, әйме, ярай әнинең күңеле булсын инде, кереп чыгыйм инде. Юк. Юк. Ул әнигә кирәк түгел. Әлбәттә, баласы килеп хәлен белгәч, әнинең, әлбәттә, баланың, әнинең күңеле була. Әмма ләкин ул балага кирәк, менә моны аңларга кирәк, җәмәгать. Менә синең кем булуында йоклама. Ә син бик күп әйбер белмисең, әниең нәрсә кичерде. Бик күп әйбер белмисең. Синең хатының балаңны караганда, имезгәндә нәрсәләр кичерде, син бик күп әйбер белмисең. Шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, менә монда Рабби әүзигъни, Раббым, ярдәм бир миңа, менә шушы Син миңа биргән нигъмәтләреңне һәм әти-әниемә биргән нигъмәтләргә шөкер кылырга ярдәм бир, дип без сорыйбыз. Һәм дә Вә аслих ли вә ан әгъмәлә салихан тардах, һәм киләчәктә Син риза булырлык гамәл кылырга ярдәм бир миңа. Чөнки бик күп гамәлләр кылабыз, Аллаһ ризамы, юкмы, без аны белмибез. Вә аслих ли фи зуррияти, һәм гаиләмне, нәселемне төзек кыл, ягъни сәҗдә әһеле кыл. Ничек син әти-әниеңнең хакын хаклап бала булдың, синең балаларың синнән караганда да сиңа игелекле һәм җәмгыятькә игелекле булсыннар. Инни тубту иләйк, һәм мин сиңа тәүбә иттем. Ягъни нәрсә дигән сүз? Ягъни мин менә үземнең тормышымны уйлап, анализ ясап, яңадан карадым. Һәм чыннан да менә карасак, менә шушы 40 яшьтә, шушы 40-50 арасында кеше үзгәрә. Яки ул дөм югалып бетә, яки кеше тәүфикка килә. Менә шушы чор инде, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә сәҗдә әһелләре һәм Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең нигъмәтен шөкер кылып, инде безнең кеше булып, безнең шәхес булып формалашуыбызда кемнәрнең хезмәте булганын аңлап, шөкер кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп кылсын. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә төгәлләп әйтә шушы аятьне, Улаикәлләзинә нәтәкаббәлү анһум әхсәнә мә амилү. Һәм менә шушылардан кем менә бу доганы үтәп, дога кыла һәм доганы үтәп башкара, без аларның иң күркәм кылган гамәлләрен кабул кылырбыз, вә нәтәҗәвәзү ан сәйиәтиһим фи фи асхабил җәннә, һәм аларның гөнаһларын үткәреп җибәреп, бетереп, без аларны җәннәт әһелләре кылырбыз, вәгъдә сыйдкилләзи кәну югадун, һәм дә бу хак вәгъдә, аларга ул вәгъдә ителгән иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә иң беренче үземә һәм һәркайсыбызга да менә шушы төп безнең шәхес булып формалашуыбызга олы хезмәт кылган әниләребезгә Аллаһ Субхана Тәгалә игелекле булырга һәркайсыбызга насыйп кылса иде. Аллаһ Субхана Тәгалә кечкенә вакытта безне тәрбияләгән, авыр вакытта тәрбияләгән, безне кеше иткән, кеше итеп тәрбияләгән, кешедән ким итеп түгел, ә кеше итеп тәрбияләгән әти-әниләребезгә игелекле булырга насыйп кылсак иде. Менә кайвакытта шундый сорау килә миңа, берәү әле үткән шалтырата, Рәдиф хәзрәт үткән вакытта бер егет шалтырата, хәзрәт ди, менә әти-әни менә намаз укыды, кечкенә намазда үскән егет, хәзрәт ди, ә әти менә эләгешкән егет инде, менә бүген квартираның соңгы көне ди инде, түләмәсәм квартираны чыгаралар ди. Шуңа хәзрәт 10 мең биреп тор әле миңа ди. Мәйтәм, проблема түгел, мәйтәм. Ул мәйтәм, син башка мәсьәләдә чыккан булсаң, мин сиңа бирер идем. Ну, әмма ләкин бу очракта мәйтәм, син әтиең сиңа телефон шалтырта әтигә, әти телефон алмый ди. Мин бераз әтине алмагач, әти бит син риза түгел. Мәйтәм, мин син әтине үтеп, мәйтәм, сиңа акча бирә алмыйм. Сез акча жәллисез, юк, жәлләмим, мәйтәм, акча бар, мәйтәм. Ләкин мин синең әтиең белән әниең арасына кермим. Син кайт. Ну, мәйтәм, ну фатирны бит әтиең тапкандыр инде, дип сорау бирдем. Юк, үзем таптым, ди. Үзем таптым, ярар. Ну, мәйтәм, синең бер төнне әти-әнинең ризасыз, менә әти-әни синең телефон алмады, ничек син квартира акча тегеннән таба да үзең булдыра дип әйтәсең? Кайчан да әти-әниең синең телефоныңны алмады. Һәм әти-әниең синең бу хәлеңә риза түгел. Хәзрәт, мин сиңа сөйли алмыйм инде пока, ди, ләкин әгәр сез мине тыңласагыз, сез минем яклы буласыз, ди. Әйтәм, ачуланма, әйтәм, син ничек сөйләсәң дә, әйтәм, мин беләм, аңлыйм. Әти, әниең әгәр дә теге хәмер эчетмәсәләр, не бит теге, шундый бу мөселман гаиләсе. Әтисе дә, әни кечкенәдән мөселман. Бу бала мөселман, кечкенәдән хәләл ризык үскән мөселман егет, әйме? Син ничек шулай дип әйтә аласың? Шуңа әти-әниләрнең кадерен белеп һәм дә инде менә безнең балаларыбызның аналарын кадерен белеп, менә шушы бала тәрбиясендә киләчәктә бездән дә игелеклерәк, бездән дә Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә әһеле була торган галимнәр була торган буыннар Аллаһ Тәгалә безгә тәрбияләргә насыйп кылса иде. Аллаһ Субхана Тәгалә инде шушы мәҗлестә киткән хата сүзләремне гафу кылсын. Аллаһ Субхана Тәгалә инде хәер сүзләрен кабулларын кылып, үземә һәм һәркайсыбызга да шушында ваз насыйп кылса иде. Субханакаллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу иләйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.